Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Әлхамдулилlah, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Рамазан аен гамәл гыйбадәттә, уразада, таравих намазларында, зикр тәсбихтә үткәрергә насыйп булды. Рамазан аеның соңгы көннәрен озатып барабыз. Ләкин шушы вакытта безгә, мөэмин мөселманнарга онытмаска тиешле булган бер гамәл ул да булса садака, ягъни фитра садакасы. Мөэмин мөселманнар уразаларын, гамәл гыйбадәтләрен, ураза аендагы кылган изгелекләрен, кимчелекләрдән пакларга, чистартырга ниятләп, фитра садакаларын бирергә тиешле булыр. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям бу турыда безгә белдерә. Фитра садакасын мохтаҗларга, фәкыйрьләргә таратып, аларны шатландыру кирәк булыр. Кайчан эшләргә дигәндә, гаит намазы килеп җиткәнче бу эшләребезне тәмамларга кирәк булыр. Югыйсә, гаит намазыннан соң бу садака гади садака булыр. Шуңа күрә дә гаит намазы килеп җиткәнче хәтле мохтаҗларга, фәкыйрьләргә фитра садакасын биреп калыйк. Фитра садакасы бу елны Диния нәзарәте тарафыннан кимендә 150 сумнан дип билгеләнеп куелды. Әмма дә ләкин кемнең дә мөмкинлеге бар икән, күбрәк тә бирә ала. Кемнең мөмкинлеге бар икән, шушы форсат белән кулланып, бу эшне башкарырга кирәк булыр. Шулай ук гаиләдә һәрбер кеше фитра садакасын бирә алырлык дәрәҗәдә мөмкинлеге бар икән, һәрберсе үзе бирер. Ләкин гаиләдә балалар, хатын үзе бирә алмаса, ире аның исеменнән, ягъни гаилә башлыгы үзенең гаиләсенең исеменнән дә бирсә, алай да рөхсәт ителер. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тиешле әҗерләрен насыйп итәр. Шулай ук шушы вакытта Рамазан аенда ураза тотылмаган һәм бик ихтимал белән Рамазан ае тәмамланганнан соң да уразасын сәламәтлек буенча яисә өлкән яше буенча тота алмый торган кардәшләребезгә фидия садакасы бирергә тиешле булыр. Ягъни бер көн тота алмаган уразага бер көн фидия, ягъни махсус билгеләнгән садакасы. Шулай ук кемнең дә мөмкинлеге бар икән, кемнең дә малы шуның хәтле рәвештә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бүләкләгән икән, ел дәвамында закат нисабы, ягъни бүген көндә саналып чыгылган дәрәҗәдә 85 грамм алтын яисә инде 495 мең сумга ия булган икән кеше, шушы акчасы, шушы малы ел буенча аның үзендә кулланылмыйча торган вакытта шушы малдан 40тан бер өлешен чыгарса бик хәерле булыр. Бигрәк тә Рамазан аенда. Рамазан аенда бирү шарт булмаса да, әмма дә ләкин Рамазан аендагы кылган гамәл гыйбадәтләребез, изгелекләребезнең бәясе арта, әҗр-саваплары арта дип әйткән идек. Шуңа күрә дә бу вакытта бу садаканы, бу закатыбызны бирә алабыз икән, закатыбызны, малыбызны шушы закат белән чистарта алабыз икән, бик тә хәерле. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә изгелекләребезне кабул итсен. Шулай калган садакаларны да бу вакытта туктатмаска кирәк булыр. Ягъни гади нәфил садакаларыбызны да туктатмыйк, аларны да тапшырып торыйк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы изгелекләребез белән безне үзенә якынайтыр. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең ризалыгына ирешер өчен бер мөмкинлегебез бар, бер форсат бар. Раббыбыз бу мөмкинлекне бирде. Санаулы көннәребез калып бара. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Рамазан аендагы кылган гамәл гыйбадәтләребезне, уразаларыбызны, таравих намазларыбызны, зикр тәсбихләребезне, фитра садакаларыбызны, фидияләребезне, закатләребезне, кылган барлык изге гамәлләребезне дә ихлас күңелләребездән кабул итсен. Үзенең ризалыгына, үзенең рәхмәтенә ирешергә һәммәбезгә дә насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуh.